Эфирда хәбәрләр программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар хакында кыскача. Еллык бурычлар билгеләнде. Бер кайчан да туктап калмагыз, һәр вакыт алга барыгыз. Президент еллык юлламасында нинди төп эш юнәлешләрен атай? Гөлназ Сайфетдинова репортажы. Халыкка адресы социаль ярдәм күрсәтү. Авыл клубына эшкә кайтучы яшь белгечләргә 100 мең сумга кадәр дәүләт ярдәме. Барлык акчаларда безнең Татарстан халкының көнкүрешен яхшыртуга юнәлчәк. Дәүләт сайтының чираттагы сессиясеннән Фәрүзә Мәҗитова репортажы. Юл аркылы чыгарга куркыныч хәтта махсус урыннарда да. За 23 дня сентября на дорогах республики погибло 20 пешеходов. Ни өчен Татарстанда җәяүләрне бәрдерә башлаганнар? Булар хакында Нияз Рахман. Алар һәр вакыт барсына да әзер булырга тиеш. Пожар сүндерергә тиеш дигән, аварияларны дагы ликвидер итәргә кирәк. Янгын сүндерүчеләрнең осталык дәрәҗәсен Илдар Сафиуллин да күреп кайтты. Үз-үзеңә ышанырга, үзгәрешләрдән курыкмаска һәм максат дигәндә бернигә карамыйча алга барырга бүген Татарстан президенты Дәүләт Советына еллык юлламасын җиткерде. Республикадагы хәлгә тулы анализ ясады һәм яңа үсеш юнәлешләрен билгеләде. Зур концертлар залында яңгыраган чыгышны 600-дан артык кеше тыңлады, телекраннар аша меңләгән. Татар халкының үсеш стратегиясен кабул итүдән башлап, һәр татарстанлыга шәхси рәхмәткә кадәр Гөлназ Сайфетдинова дәвам итә. Зур концерт залы өчен сентябрьнең иң зур вакыйгасы. Зал тулы, бөтен игътибар бердән-бер чыгышка юнәлтелгән. Узып баручы елны уңышлы дип бәяли Рөстәм Миңнеханов. Татарстан социаль-икътисади үсеш буенча Россиянең алдынгы төбәге булып кала. Мы любим нашу родную республику Татарстан. Мы гордимся нашим отечеством Российской Федерации. Мы наследники великих побед. Мы сильны нашей верой, единством и устремленности будущее. Әлбәттә, моңа һәр татарстанлының өлеше кергән. Президент тагын бер мөһим күрсәткеч, дөнья чемпионатының иң югары дәрәҗәдә узуында республика халкына рәхмәте аша җиткерде. Хочу искренне поблагодарить всех, кто принял участие в подготовке и проведении футбольного первенства. Спортсменов и тренеров, болельщиков и волонтеров, строителей и инвесторов, журналистов, организаторов и участников зрелищных мероприятий, сотрудников правоохранительных органов и технических служб. И, безусловно, всех татарстанцев, создавших атмосферу доброжелательности и гостеприимства. Бик зур рәхмәт сезгә. Күңел биреп эшләүнең тагын бер үрнәге Яңарыш Республика фондының күләмле хезмәте. Алар тарихи мәдәни мирасын саклауда зур өлеш кертә. Недавний Казанский форум по межкультурному диалогу, прошедший под эгидой ЮНЕСКО, убедительно продемонстрировал признание мировым сообществом достижений республики и особую роль Ментимира Шаймиева как специального посланника ЮНЕСКО по межкультурному диалогу. All the World Skills Рөстәм Миңнеханов 2019-ның эшче һөнәрләр елы дип игълан ителүен әйтте. Җиңсызганып эшләү халыкара чараларын үткәргәндә генә түгел, бөтен тармакка кагыла. Төп үсеш ноктасы икътисадның нигезе нефть-газ комплекс алдында бурычлар билгеле. КАМАЗ, Татнефть, Таиф оешмалары зур проектларны гамәлгә куя. Яшел Үзәннең суднолар төзү заводы оборона заказларын төгәл үти. В целом актуальной задачей является разработка и принятие новой программы развития нефтегазохимического комплекса Татарстана. Надо переходить от постановки целей и задач на ближайшие 5 лет к более долгосрочной перспективе. Кеше һәм урта эшмәкәрлек темасы да читтә калмый. Бу кәсепкә мәктәп эскәмиясеннән укытырга, үз эшен башлап җибәрүчеләргә комачауларга кирәк түгел, ди президент. Безнең бурыч бизнесның хөкүмәткә ышанычын арттыру, конструктив диалог алып бару, бизнес проектларны булдыру һәм үстерү өчен уңайлы шартлар тудырырга кирәк. Республика халкын азык-төлек белән тәэмин итүче авыл хуҗалыгы тармагында да нәтиҗәлелекне арттыру өстендә эшлисе бар. Президент моны төрле районнарның күрсәткечләрен чагыштырып дәлилли. Компания программа Мамадышского района производит 140 тонн молока в сутки, что больше, чем
Бавленский, Елабужский и Рыбнослободский районы вместе взяты. Рөстәм Миңнеханов кимчелекләрне атап, хаталар өстендә эш алып барырга кирәклеген әйтте. Бу тел мәсьәләсенә дә кагыла. То, что длительное время не решались вопросы совершенствования методик и технологии обучения татарскому языку, наше серьезное упущение. Министерство образования и науки Республики во взаимодействии с Федеральным министерством необходимо оперативно предпринимать меры, направленные на исправление ситуации. Учебные планы и программы должны учитывать обязательность изучения родного языка. Татар халкының үсеш стратегиясын булдыру белән шөгыльләнүче Татар конгрессында да шелтә яңгырады. Татар халкы үсеше стратегиясын кабул итүне сузу безне бердә бизәми. Ул татарларның милли идентификациясе һәм халыкның үткәне, бүгенгесе һәм киләчәге уртак карашка нигезләнеп берләштерүче документ булырга тиеш. Киләсе елга Татарстан яңа сайлау юлына аяк баса. Республика парламентының яңа составы билгеләнәчәк. Безусловно, будущий состав Госсовета должен сочетать в себя с одной стороны необходимое обновление, а с другой преемственность, основанная на успешном опыте работы. Одним из важнейших критериев эффективности власти является и открытость, и вовлеченность граждан в процессе управления. Кеше мәнфәгатьләрен кайгырту төп юнәлеш булып кала. 10 ел элек башланган республика программалары шуңа юнәлтелгәндә. Сәламәтлек саклау тармагын яңартуга 30 миллиард сум тотылган. Бу ФАПлар, амбулаторияләр, ашыгыч ярдәм күрсәтү станцияләре. Быел 197 сырхауханәне төзекләндерү төгәлләнәчәк. Бу илдә аналогы булмаган программа. Чыгышны безнең телеканал туры эфирда күрсәтте. Залда һәм бинаның тышкы ягыннан 8 камера көннең төп вакыйгасын яктыртты. Президент үз чыгышында барлык тармакларны барлады. Балалар бакчасыннан алып пенсия реформасына кадәр җитештерү күрсәткечләре дә, рухи кыйммәтләр дә читтә калмады. Инновацияләр, инвестицияләр, нәтиҗәле эшчәнлек кирәк. Һәм бу күрсәткечләр барысы да кеше белән бәйле. Шуңа да президент үз чыгышында халыкның яшәү шартларын яхшырту, сәламәтлек саклау тармагына аерым тукталды. Гөлназ Сайфетдинова, Ринат Сафин, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Залда исә президентны 700 кеше тыңлады. Бу хөкүмәт әгъзалары, район шәһәр башлыклары, оешма җитәкчеләре нинди мөһим сүзләр ишеттеләр, үзләреннән сорадык. Рәсәйдә бит инде без үзебезнең икътисад сәясәт ягында да менә әйтер идем, республика алдынгы рәтләрдә бара. Шуңа күрә без хәзер эшләнә торган эшебезне тагын да камилләштереп, шушы алда бару бит җиңел түгел. Бу бездән була. Рәсәдәш әйтте, без булдырабыз дип. Ул чыннан да шулай. Бу сүзнең мәгънәсе тагын да тирәнә, тагын да бай дип әйтер идем. Нинди эшләр эшләнә, нинди программалар алып барыла, һәм тагын нәрсә эшләргә кирәк. Безнең халкыбыз президент тарафыннан социаль юнәлештә дә һәм экономик юнәлешендә дә булган уңышлар белән берлектә нинди юнәлештә барасын әйбәтләп әйтте дигән фикерне әйтәсем. Президент зачитал очень многосторонний. Президент мөрәҗәгате күп кырлайды. Ул тормышыбызның барлык якларына туктала. Бу сөендерә, чөнки КАМАЗ нәкъ менә Татарстанда кадрлар һәм белем туплый. Без республикадагы вазгыятьнең тотрыклы булуында кызыксынган. Тип заводларыбыз монда урнашкан. Димашады яшьләр турында. Яшьсез, яшьләрсез эш булмас. Эшмәкләргә күбрәк хезмәт кирәк, булышырга күбрәк. Үзебездә җитештерелә торган авыл хуҗалык чималын тирәнрәк, үзебездә эшкәртү һәм өстәмә кыйммәтне үзебездә күбрәк булдыру мәсьәләләре турында һәм урыннарда, төбәкләрдә республикабызның авыл хуҗалыгының җитештерү күрсәткечләре, аның нәтиҗәлеге төрлечә булу турында да бихисап бурычларыбыз һәм җиңсезганып эшкә тотынырга. Киләсе елга үткәрә торган WorldSkills конкурсларга каршы елны шул исем белән атау безнең өчен бу яңа ярдәм булыр дигән сүзләр һәм инде тәрбия мәсьәләсендә, укыту мәсьәләсендә бик күп яңа вазифалар безгә йөкләделәр. Любое послание президента Республики Татарстан. Президентның һәрбер мөрәҗәгате республиканың сәяси тормышында зур вакыйга истә калганнардан беренчесе Татарстан уңышларының нигезе милләтара һәм конфессия ара тынычлык. Бу аерым билгеләп үтелде. Икенчесе КАМАЗның 50 еллыгын билгеләп үтү шаллыгына түгел, бөтен ил өчен мөһим вакыйга. Әлеге чарага әзерлек эшләре алып барырга кушылды. Татарстан бюджетына өстәлгән 21 миллиард сумны юллар салуга хезмәт хакына тотачаклар. Халыкка адреслы социаль ярдәм пенсиягә чыкканчы күрсәтелә башлаячак. Авыл клубына эшкә кайтучы яшь белгечләргә яңа пособие түләнәчәк. Бу турыда депутатлар юлламадан соң узган 41-нче утырышта ук сөйләште.
На 41-е заседание Государственного совета приглашены и принимает участие президент Республики Татарстан. Президент үз юлламасында қойған кайбер бурычларны карауга депутатлар төштән соң ук киреште. Аңарчы парламентны яңа депутат белән таныштырдылар. Чуйков округыннан Рөстәм Хәсәнов сайланды. Руководитель благотворительного фонда «День добрых дел». Поздравляю вас. Адреслы социаль ярдәм турындагы канун проектын депутатлар беренче укылышта кабул итте. Пенсия яшен арттырган очракта да ташламаны элекеге пенсия яшеннән бирүне күз алды ул. Хезмәт ветераннары һәм дәүләт бүләге алучы хатын-кызлар 55-кә, иратлар 60 яшькә җиткәч үзләренә тиешле ташламадан файдалана алачак. Бернинди категориягә кермәүчеләргә юл чыгымнары өчен компенсация түләнә. Кайбер депутатларның сорауы да үпкәсе дә бар булып чыкты. В этом зале мы выступили законопроектом со всеми документами. И что же мы видим? Вы его отклонили. Вы выступаете, как будто являетесь противниками, позиционируете себя. Республика идет на такие расходы. Президент представил свое согласие и внес это предложение. Бу ярдәм Татарстан бюджетына 9 миллион сумга төшәчәк. Гомумән сессиядә бюджетка үзгәреш кертелде. Нефть компанияләренең яхшы эшләве, доллар курсы артудан ул 21 миллиардка тулыланган. Акчаны кая куячаклары билгеле инде. Юллар, бу инде мәктәпләр, бу культура өлкәсендәге биналар. Мәдәният өлкәсендә эшләүче яшь белгечләргә дә дәүләт ярдәме булачак. Авыл клубына кайтып эшләсәләр, әлбәттә. На сегодняшний день урта белеме булганнарга 50 000 сум, югары белемлеләргә 100 000 сум бер тапкыр акча түләнәчәк. Мәдәният турында сүз кузгалгач, кинода күрсәттеләр. Үзебездә төшерелгән фильмнар бу. Иностранных фильмов много, начиная, значит, там от фильма ужасов. Нужны ли нам все эти фильмы? Вот на эти вещи Министерство культуры не в целях коммерции, а в целях воспитания, патриотизма, гражданской позиции. Вот это обратите внимание. Сессия озагында мәдәният министры Татарстанда кинематографияны үстерү турында доклад ясады. Үз чыгышында ул әлеге сәнгатькә карата игътибар елдан-ел арта дип белдерде. Районнарда өр-яңа кинотеатрлар төзелә, халык та кинога ешрак йөри башлаган. Азмы-күпме үз кинобыз да барлыкка килә башлады. Бездә төшерелгән әзер фильмнарны быел һәр район үзәгендә карап булачак. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Яңа да уңайлы да бүгін Татарстанның 25 районына 46 берәмле коммуналь техника кайтып китте. Ачкычларны президент Рөстәм Миңнеханов тапшыра. Бу ярты миллиард сумга алынган автогрейдер һәм кар чистарту машиналары. Хәзер кайда юллар чистара булачагын Руслан Хөснетдинов ишетеп кайтты. Яңа техника яңа инде. Илдар Хөснетдинов инде бу атнадан яңа машина МКАДарда йөриячәк техник белән танышырга да өлгерә. Моңа кадәр карны иске машиналарда чыгарганнар. Әгерчегә кадәр 16 сәгать рульдә кайтасы булса да бер дә борчылмый. Кыш көне, мәсәлән, кар дияргә, бүтән техника кермәгән җирләргә аны кертергә. Мөслимгә кечкенә дә төш кенә йөк тияу машинасы китә, шатлыкларын яшермиләр. Хәзер бит менә программалар буенча скверлар күп ясалар инде авыл җирендә, менә шуларга инде олы техник кертеп булмый, ул безгә самый как раз подходящий техник булып чыга инде. Быел Татарстан 117 берәмлек коммуналь техника сатып ала, яңа машиналар 480 миллион сумга төшә. Бүген Рөстәм Миңнеханов район җитәкчеләренә бурычлар билгели. Бу техника игелекле булсын, мотор итеп яшәргә, урыннарда халыкның кәефе яхшы булырга тиеш. Вакытында урамны чистартып, кирәк хезмәт күрсәтеп, биткә кызыллык төшерергә тиеш. Бүген техника Татарстанның якын тирә һәм иң ерак районнарга да китте. Актаныш, Лениногорск, Баулыдан килүчеләр яңа машиналарны зарыгып көткән, кар елдан-ел күбрәк ява, техника туза диләр. Кыш көнендә карларны чистартып бетергә, юлларны мотор итеп тотарга. Техника алучылар район авыллардагы юлларны язгы, көзгө яңгырларда гына түгел, кар бураннарда да тәртиптә тотарга шандырды. Руслан Хөснетдинов, Ишат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Кара сентябрь көзнең 1-23 көнендә республика юлларында 20 җәяүле вафат була. Соннардан әлбәттә чәчләр үрә торырлык ди ЮХИДИ хезмәткәрләре. Монда ике якында гаибе бар. Берәүләр дөрес урында юл аркылы чыкмый, икенчеләре исә руль артында игътибарын югалта. Бу хәлләрне киметү өчен инспекторлар нинди алымга бармакчы? Бу хакта тулырак Нияз Рахман. Казан Ибрахимов урамы көндүзгө сәгать 2 Mitsubishi машинасы зур тизлектә җәяүләр юлына чыгучы хатын-кыз белән баланы бәреп китә. Хәтта зебра алдында тизлеген дә киметми. Нәтиҗәдә кыз бала фаҗига урында вафат була. Әнисе соңрак ашыгыч ярдәм машинасында. Фаҗига нәкъ менә монда Ибрахимов урамында 2 атна элек булуга, шунысы чакырткыч светофор монда инде фаҗигадан соң икенче көнне үк барлыкка килә. Тик менә бу гына 10 яшьлек кыз баланың гомерен инде берничек тә кире кайтара алмый.
Монысы Гаврилова урамындагы видео язма, шулай ук зур тезлектә шетел машинасы зебра каршында туктап торырга җыенмый, нәтиҗәсе чираттагы фаҗига. Казанда җәяүләр катнашында булган соңгы коточкыч юл транспорт һәлакәте әле моннан 2 көн элек кенә теркәлә. Ул биредә Гаврилов урамында монда шулай ук махсус җәяүләр өчен чыгу урыны бар. Шушы урында бер машина йөртүче бер юлы 3 кешене бәрдереп китә. Нәтиҗәдә 8 яшьлек бала да зыян күрә. Статистиканың киеренкелеге август айыннан ук сизелә башлый. Әлмәттә 30 август көнне руль артында исерек килеш утырган ир кеше 2 хатын өстенә менә, алар шунда ук вафат була. Татарстан юлларында аяныч хәлләр ЮХИДИ хезмәткәрләрен уйга сала. Вынужден констатировать, что за 23 дня сентября... Шуны җиткергә мәҗбүрмен. Сентябрьнең 23 көне эчендә Татарстан юлларында 20 җәяүле вафат була. 18 юл транспорт һәлакәте бу айда булган үлем очракларының яртысыннан күбесен тәшкил иткән. Җәяүләрнең 16-сы үз гаебе буенча вафат була. Алар тыелган урында юлга чыга, ләкин бу үлемнәрдә машина йөртүчеләрнең дә гаебе юк түгел. Татарстанда җәяүлеләр юл транспорт һәлакәтләренә еш-ләгә 128, шундый куркыныч участок теркәлгән. Казанда мондый чатлар саны 88 ди инспекторлар. Аларны алга таба төймәле светофорлар һәм тиешле билгеләр белән тулысынча тәэмин итәргә уйлыйлар, ләкин моңа вакыт кирәк. Халык бу фаҗигаләрнең сәбәбе машина йөртүчеләрнең игътибарсызлыгы, җәяүлеләрнең ашыгуы ди. Күбесеннән чәйндә алар ашыгалар, бөтен кеше ашыга. Шулай булгач инде ашыккач кайсы нәрсәгә эшләргә дә белмиләр, өлгермиләр. Камералар куярга, скоростьны тотырга кирәк инде бер ниде. Знакларны куярга кирәк. Алга таба караңгы тагында иртә шешек юлларда күз күреме начарая дигән сүз инде. Бу атнада 28 сентябрьгә кадәр ЮХИДИ хезмәткәрләре җәяүләр юлы дигән профилактик чаралар уздырырга җыена. Нияз Рахман, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Дөрләп янган ут, куе төтен, шартлау гөрелтесе, ыгы-зыгы. Бу гадәттән тыш хәл түгел, махсус ярышлар Казанның Арксинтез заводында янгын сөндерүчеләр осталыкта көч сынашты. Алар үзләре дә шул оешмада төрле вазифаларда эшли, буш вакытта коткаручы һөнәрен дә үзләштерәләр һәм чын янгын сөндерүчеләргә ярдәмгә киләләр. Ялкынлы ярышны Илдар Сафиуллин да карап кайтты. Ярыш дистанциясы кыска булса да, сынау шактый катлаулы. Киртәләрне үтеп, манекенны сөндерергә, йөгергән килеш янгын сөндерү җайланмаларын туташтырып су сиптерергә. Барысы да санаулы секундтар эчендә. Мондый зур масштабтагы өйрәнүләр Казанның зур сәнәгать оешмаларында елына бер тапкыр оештырыла. Ул ярыш форматында гына булса да, монда барысы да чын янгын вакытында кебек. Кеше язмышын санаулы секундлар һәм минутлар хәл иткәндә кебек, ярышта да төп максат җитезлек һәм осталык белән бәйле. Биектау егетләр Рәмис Хәсәнов ярышта беренче тапкыр көчен сынап карый. Арксинтез заводында слесарь булып эшләй. Әзерләндек, күнегүләр ясадык ди. Шуңа да ялгышмыйча бөтен осталыкны күрсәтергә кирәк. Эштән соң безгә вакыт бирделәр. Килеп тренироваться итеп алырга әзрәк. Килдек, карадык трассаны. Ничек, нинди авырлыкка бар. Участвуют все заводы, все службы. Монда оешмабызның барлык хезмәткәрләре дә катнаша. Чараның максаты катнашучыларның янгын сөндерү осталыкларын арттыру. Чыгыш ясаучы командалар саны елдан-ел арта барады оештыручылар. Монда коткаручы булу теләгенә аз, физик яктан да нык көчле булу шарт. Безнең хезмәткәрләр менә шушы химия предприятиесендә эшләгәч, алар төрле яктан әзер булырга тиеш. Пожар сүндерергә тиеш дигән, аварияларны даган ликвидировать итәргә кирәк. Нәрсәдер шартлы яна бөтен җирдә куе төтен, шунда ук көчле басымда су сиптерәләр. Мондый шартларда хәтта безнең камерага да кыенырга туры килде. Бүген 59 команда 300-гә якын катнашчы арасында иң көчлеләр ачыкланды. Егетләр ярышта көч сынаша, иң мөһиме гадәттән тыш хәлләрне булдырмауда тәҗрибә туплый. Илдар Сафиуллин, Шамөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. 3 яшьлек Аделина хакында сюжетыбыз эфирга чыккач, Абдуллиннар гаиләсе олы йөрәкле кешеләр ярдәмендә 25 миллион сум акча җыйган. Исегезгә төшерәбез. Сабыйда бик җитди диагноз лейкозның авыр формасы, ул инде 4 химия курсы да үткән. Дәвалый башлагач, яман шиш күзәнәкләре кими дә башлый. Аделинаның гомерен саклап калу өчен әти-әнисе Германиядә дәваланып карарга тели. Таләп ителгән 30 миллион сумның 25-е туплана, тагын 5 миллион сум җыясы калды. Язучыбыз Захид Мәхмүдинең гениаль сүзләре бар. Адәм гомере гөрләү гомере һәм без аны сакларга тиеш. Без барыбыз да Аделинага озын гомер телибез. Алла бирсә, суммы булыр бетер дип ышанабыз. Бик зур рәхмәтебезне әйтеп белдереп китәсез килә. Безгә ярдәм иткән кешеләргә, һәрберсенә ТНВ каналына үзебезнең ситуацияны төшереп киткән өчен.
Россия түрлі ул, Россия бик үзенчәлекле ул. Бүген Казанда Многоликая Россия дип аталучы 11-нче бөтен Россия журналистларының иҗади ярышы төгәлләнде. Быел конкурска илнең 49 төбәгеннән 1392 эш кабул итеп алалар. Хәзер Корстында аларны бүләкләү тантанасы да бара. Иң лаеклылары кем? Хәбәрчебез Сайгөл Бәдретдинова белән туры элемтәгә чыгабыз. Сайгөл, быел каләм ияләре нинди эшләре белән таныла? Кич Фәнис бу минутларда тәбрикләү тантанасы ахырына якынлашып килә. Инде соңгы номинантларны сәхнәгә чакыралар. Бу минутларда музыкаль номер бара. Елдагыча Многоликая Россия конкурсы төрле төбәкләрдән уникаль бер-берсенә охшамаган материалларны бер урында җыя. Алар журналистларның үз төбәкләрендәге проблемалары, милли гореф-гадәтләре хакында һәм инде менә бу конкурсның төп үзенчәлеге, төп максаты да шунда, ул милли традицияләрне яңарту, пропагандалау һәм төрле халыкларның культураларына карата үзара ихтирамлы мөнәсәбәт тудыру. Инде төп җиңүче дә билгеле, Гран-при Аркыз 24 телеканалына Карачай-Черкес Республикасына китә. Гореф-гадәтләрен яктыртучы программалар циклы хакында. Әлеге эшләрнең берсе ул Немое эхо дип атала. Ул таулардагы кечкенә генә бер авыл язмышы хакында. Әлеге тапшырудан кыска әзекне сезгә дә тыңларга тәкъдим итәбез. О дальнейшей судьбе своего аула, ведь это наш дом. Но какой толк от наших переживаний, если люди все равно не возвращаются? Телепроект номинациясендә 2нче урын Марий Эл, 3нче урын Бурятия телеканалларында, Татарстанда быел 4 бүләк кала. Ул басма матбугаттан Идел журналы, радиолардан ГТРК Татарстан һәм шулай ук Нурлат тулкыннары дигән радиоканал, соңгылары балалар һәм яшүсмерләр өчен иң яхшы мәгариф проектын уйлап табучылар. Һәм инде әлбәттә беркем дә бүләксез китмәячәк. Быел конкурста катнашучыларны бүләкләү өчен 1,820,000 сум акча каралган һәм шуларның 500 меңе Гран-при иясенә, аны тиздән бу сәхнәдә тәбрикләячәкләр. Фәнис. Рәхмәт, Айгөл. Турдан туры элемтәдә Многоликая Россия конкурсыннан минем коллегам Айгөл Бәдретдинова иде. Әлеге сәгатькә менә шулар, уңышлар сезгә һәм әлбәттә Яңа гасыр каналында гына калыгыз. Болгар радиосы тәкъдим итә. Үткәннәр сагындыра концертының дәвамы. Театральләштірелгән тамашага сез дә рәхим итегез. 6 октябрь Пирамида. Башлана 18 сәгатьтә. Кәрим Тинчурин театры 85 еллык юбилей уңаеннан Мәскәүдә. 23 октябрь Сүнгән йолдызлар. 24 октябрь Гомер буе сине көтәм. 25 октябрь Алай түгел булай ул спектакльләренә чакыра. Ришат Тухватуллин утсыз төтен дигән яңа концерт программасы белән сезнең төбәктә 30 сентябрь, 1, 2, 3 октябрь Йорчаллы, 6 Самара, 7 Тольятти, 8 Дмитровград, 9 Ульяновск, 12, 13, 14, 15 октябрь Казан, 17, 18 Буа, 19 Опас, 20 Кузнецк, 24 Сызрань, 25 Саратов, 27 Саранск. Яшикләве 6+. Виталий Агап продюсерлык үзәге тәкъдим итә. Алтын барс премиясе лауреаты Ринас Ахметов розаларын тотып сезгә кунакка килә. 23 сентябрь Урсу, 24 Аснакай, 25 Октябрь, 26 Карабаш, 27 Мөслим, 30 сентябрь Сорман. Яшикләве 6+. Театральный салям из солнечного Ташкента. С 24 по 26 сентября лучшие спектакли Узбекского национального театра в Казани. Хуш келипсиз хурмәтле дуслар. Билеты на сайте в кассе театра Камала для зрителей старше 12 лет. Завод поликарбонатов «Казань-Оргсинтеза» отмечает 10-летний юбилей. За несколько лет с момента открытия завод сформировал новый рынок и стал флагманом в своем сегменте. Уникальные технологии, безопасность и экологичность производства, широкое распространение продукции, растущие показатели продаж. Завод поликарбонатов продолжает увеличивать мощности, внедрять инновационные разработки и с уверенностью смотрит в будущее. «Казань-Оргсинтез» – непрерывное развитие. Всю осень операция на веках 13 тысяч рублей. Клиника Кузлер 295 94 40. Добро пожаловать в семью. Телекарта. Смотри, не переплачивай. Гүзәл Уразова, Ильдар Хакимов сезнең шәһәрдә. 5 октябрь Ижауда, 11 Пермь, 13 Екатеринбург, 19 Челябинск, 20 Төмән, 22 Уренгой, 24 Нижневартовск, 28 Сургут, 1 алып 5 ноябрьгә кадәр Казан, Уникс, 27 ноябрь Әлмәт, 28 ноябрьдән 1 декабрьгә кадәр Чаллы. Концертның генераль спонсоры Бәрәкәтле.
Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфир үзешен һава торышы белән дәвам итә. Республикабызда һава шартлары турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганчесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең үлчәмнәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Сентябрь аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер Казан шәһәре Восстание урама 23-нче йорт. Телефон 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта аязучан болытлы һава, температура 17 градус. Көз хәзер инде календарда гына түгел, ә җиһанда салкын көннәре белән хакимлек итәргә ашыган. Көн сүрелә, температура төшә, төньяк чыгышта 16 градус җыла. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә, Мензелевскида көндез явым-төшемнәр булачак, температура 18 градус. Чәршәмбе көнне тагында суыта, иртәнге һәм төнге сәгатьләрдә яңгыр явы көтелә. Ә сишәмбе төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта иртән көчле җил, ә көндез яңгыр явачак. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә болытлы һава, урыны белән явым-төшемнәр көтелә. Ә Татарстанның үзәк районнары Чистай, Норлат, Аксубайда яңгыр вакытында көчле җил вәгъдә итә синоптиклар. Әгәр дә күңелдә кояш булса, язга кадәр күпме вакыт калганы мөһим түгел ди акыл ияләре. Хотите встречать рассвет из окон вашей квартиры, наслаждаться свежим воздухом и прекрасными видами? Тогда вам в жилой комплекс Приволжский. Торопитесь, продажи в новых домах только начались. Телефон 561 08 81. Һава торышы чыгарылышының иганчесе җаваплылыгы шикләнгән СМО 12 җәмгыяте. Кулай бәядән фатир сатып алырга ашыгыз. Кирпеч йортта аерым җылыту системалы әзер квартирлар Приволжский торак комплексында. Саф һава һәм Идел елгасына гаҗәеп матур күренеш. Белешмәләр өчен телефон 561 08 81. Баш калабыз Казанда яңгыр явачак, температура 14 градус, көньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы түбәнәя, трекөмеш баганасының 749 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 84%. Җирнең магнит каратыныш. Бүгенгә һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән Милиция Шәрифуллина идем. Исән-имин булыгыз.